Башта үзең киттең. Күзләреңә багып туймас идем. Бар гөлләрдән асылрак идең. Бары 3 ел гомер бирде Ходай, тирбәлергә бәхет бишегендә. Улым, лашын күзле, әзмәүрдәй тәүге балам минем, бәгыр ите. Вакыт узган сайын, яраларым тирәнәя генә бара. Anam. Tukta, sabır içi balam. Oşarını al. Gerek değil ana. Yüzüm kapkalarımın boğşada. Hancarımdan alıp bir şey. Anısı nege hacet? Gerek. Hancar. Balta mıltık bıçak. Canı cehennemge açsaydı şu bendeni. Uylap tabıp hancar kuluna tutturgan için irzatını. Жили яңгырдан саклап, багып үстерәсең назлап. Типсән, тимер үзәрир булгаштан, яшь елкыдай ныгып җиткәч кенә, хәнҗәр кыя җаным. Карыш ярым, кырыш кисәге. Ни дип үз яныңда тотмак буласыңдыр шуны. Анам бәлки җитәр бу турда. Җитмәс. Ходай тагын 100 ел гомер бирсен, җан газабын ундырырга ул да җитмәс. Башта Отан китте. Күзләренә багып туймас идем. Бар гөлләрдән асылрак иде атам. Ә быел лашын күзле әзмәүрдәй тәүге балам минем. Бәгыр итем. Җитмәс. Вакыт узган сайын яраларым тирәнәя генә бара. Булды анам инде туктат шунда. Ник туктатыйм? Күз нурларымны соң миңа кем кайтарыр? Үтерүчегә нәрсә, баш кисәргә, үтермәдә рәхәтчегә. Ашый, эчә, бикүлә, җырлый. Ә минем гөлләрем сулды. Каберләрне инде күптән көз каплады. Нишләргә соң миңа ана? Утырыйммы барып мин ул дәҗҗалны? Юк, кирәкмәс балам. Синең хәнҗәр алып шулык бусагадан, шулык йөзем бакчасына юл тотуың бәгыремне кисә. Сүзләремнең эче шушы. Җибәрәсем килми шунда сине. Җитәр инде әнкәй. Кыз бала булып туган булсаң икән дә бит. Китмәс идең өйдән чыгып. Утырыр идең түрдә чигү чигеп. Соң әйдә алай булгач анам. Үзем белән алыйм сине. Хәзер инде анда миңа нәрсә калган? Кырын ятаргамы күләгәдә, кар талаша төсле. Синең атаң һич җибәрмәс иде мине үз яныннан. Бергә булыр идек һәр чак. Синең бабаң тирә-якны дер селкетеп тута иде. Ул калдырган нәсел тирәкләрен бергә җисә булыр иде. Дәртле нәсел канага синең тамырларда балам. Ир кеше булса ул шундый булсын. Ә мин ничек анам? Ә син ничек балам? Минем үтенечем ничек? Әллә оныттыгыздамы анам? Аны әйтәсең икән. Бу теләгем күңелегезгә хуш килмәде ахрысы. Хуш килмәде балам. Димәгән кәй? Ни дип әйтергә дә белмим инде. Көтмәгәндә салган ул хәбәрең башкаемны тәмам гаҗиз итте. Беләм инде. Әйбәт кыз ул.
ішчән, пішірә, юа. Тек аның турында ойладыммы, қуырыла тәнім. Сеннен ғайры бір кімім жоқ. Кетерсің бит. Ялғыз қалуымнан қорқам. Ана, неге ялғыз? Қолдырма бұл сен өзі бізден. Кете алмам шул. Ике қабір тұта. Тігі дажал тұқымынан бір әрсі дүмігіп, атаң қабірі тарафынан ұрын алса, ешбір вақыт yol қоймамын. Тырнақларым білән қазып шығарымын кері жақыл тұқымының мәйтін. Тағын башладыңыз. Кешір, балам. Сіз ол бала білән көптәнмісің, таныш? Көптән инде аны. Инде 3 ел. Ала икән. Әбитанның сүйген егіті булган диләр. Білмейм, бәлки булгандыр да. Қызлар бит сайламыша, қарамыша гына шықмыйлар кияуге. Шулайдыр шу. Әмма мин қарадым әтиңә генә. Әлдә карыйм кәс каплаган каберенә. Я, шуннан. Ни кызганыч. Кызның анасын мин бер дә хәтерләмим. Вафат инде күптән. Ялгышлардан гына сакласаңчы шул баламны. Яучыларга кызны кайчан барабыз? Якшан бүкін барсақ ничек булыр, анам? Бұрынғыдан қалған алқаларымны мин аңа еткер итермін. Син кәләшіңә үтә күрмәле ұйықлар сатып алырсың. Үзіңә өс киеме, өр-яңадан, затлырағын қара һәм күбрәк. Син бит минем бердән берем, балам. Ярый, янкәй. Мин кузгалыйм инде. Ишетсен құлағың. Син миңа бихисап күп ыныклар бүләк итәргә тиешсең. Борчылмагыз, анам. Сіз бағарсыз тәуге балабызны. Тик қыз бала булсын. Оларымда шилтәр бәйләп утырса ул, күзләремдә бәлки чагылыр иде аның нуры. Анам, сіз һич шиксез яратырсыз минем кәләшемне. Яратырмын. Юк, кирәкми. Инде буйым да җитми икән. Үбәрсең син хатыныңны, Ходай насип итсә. Кузгал, балам. Ходай юлдаш булсын сиңа. Үтеп бара идем. Кіріп шығыйм әлі. Нишләп ята икән деймін. Безнең якка бер дә килеп чыкмыйсың син. Күптән күрешкән юк. Кыяфәтең күз тимәсен. Тфу-тфу. Бер дә картаймыйсың үзең. Күршем. Ниләр генә булмый диген бу дөньяда. Әле ишетмәгәнсеңдер. Безнең янда шарға эләгеп ике кулын өздергән ди бер хатынның угылы. Синекеләр менә үлде дә котылды.
Авыр туфраклары жеңіл булсын бәгырьләрнең. Гарип калып күзеңә карап ятса шулай, ни чаралар күрер идең? Углың, өйдә юк ахрысы. Өйдә юк шул. Үйлендіресің екен деп ишеттік углыңны. Алла куәт бирсен. Булачак киленең бик әйбәт кыз, атасының бердән бире. Хәтерлимен әле анасында. Шая хатын иде. Хәтәр шибәр иде үзе. Ирен бере санга сукмый икән дип сөйләделәр. Сөймәгән булгандыр, күрәмсең. Бу дөньяда бәндәдән сыр яшерермен димә. Күршем, бер кешегә күр. Күңелең рәнҗетүдән әйтмим, Алла шаһид. Тик бик тә тәкәббер, үҗәт хатын иде шул ул. Синең углың ярашырлык асыл бөркет патша кызларына. Аның сөйгән егете булган дип тә сөйлиләрме? Күршем, ул чагында сабый гына иде бит әле ул. 15 кенә яшь иде аңа ул чагында. Күптән өйләнде инде аның сөйгән егете. Кызның 2 туган апасына. 2 еллап бардыр. Аны хәзер беркем хәтерләми, күптән онтып бетерделәр инде. Син бит менә хәтерлисең. Булачак кияү аның кем иде? Леонардо. Феликслар тукымыннан. Феликслар тукымыннан. Әйе, тик Леонардоның ни гайбе? Ул каһар төшкән үтереш вакытында аңа тулмаган иде 8 яшь. Шулайдыр шул. Ләкин шул каһар суккан Күршем, җаным, без ашыйсын ашаганбыз инде. Яшәгәнбез инде яшисен. Углың бәхетенә аяк чалма. Ишетәсеңме? Тешлә телеңне. Мин дә дәшмәм. Мин әйтмәмен аңа ул турыда. Әйтмә. Бер кәлимә сүз дә. Ярый күршем, мин хушлашыйм инде. Юлым көтә. Хуш, сердәшем, тоткарламыйм. Исән йөрө. Феликслар тукымыннан. Малайның кайфы ничек? Тынычланды. Йоклап китте менә хәзер генә. Төнө соңгы сүзләнден иктер. Һич зарар юк. Кояш кебек балкып уянды ул иртәгесен. Бигрәк озак йөрдең. Тимерлеккә баргансыңдыр. Шунда бардым. Соңгы вакыт әйтсәң кеше ышанмасын. Атның дагаларын алыштырып өлгерә алмыйм. Ташка ләгеп чалармын шунда. Тынгы бирмисең шул бердә син атыңа. Кая инде чыкканы да юк диярлек утарынна. Сине кичә Яссытау ягында ерак уйсулыкта күргәннәр. Кем әйтте аны? Зәйтүн җимешеннән кайтучылар. Бу дөресме? Дөрес түгел. Җәһәннәмдә яткан кигән ул балада миңа нәрсә калган? Шулай дидем мин дә. Тик атың бит кара тиргә баткан иде никтер.
Анысын кім айтты? Әнкәй күргән. Леонардо, җимеш суы китерейме сиңа? Китер. Тик салқын болсам бос кебек. Төш кашка кайтып өлгермәдең. Ашлык илтә барган идем. Беләсең бит, пешмәгән бер төксе бәндә. Аның каравы бит яхшы түли. Анысы бар. Яхшы түлей. Мин үземә яңа күлмәк алдырмакчы идем. Улыбызга тасма тоткан башлык кидерәсем килә. Күз салып чыгыйм әле мин аңарга. Акырын уятырсың. Мә эш. Салкын, боз кебек. Ишетмәдеңме әле, туганнан туган сеңелкәшне кияүгә бирәләр ди. Ишетмәдем. Кайчан? Бер айдан ди ахыры. Туй мәҗлесенә чакырырлар инде безне дә. Белмим. Миңа барыбер. Ник барыбер? Ул кайчандыр синең булачак кәләшең иде түгелме соң? 3 ел элек Кәләш булса, шуннан нәрсә? Хатыны белән килсен бит ул түгел. Шуның өчен еларга булдыңмы? Булды, туктат! Ни булды соң сиңа? Җаның тыныч түгел синең. Борчый сине нидер? Газапланасың син. Нигә әйтмисең? Нигә миннән яшерәсең? Калдыр мине. Мин белергә телим. Нигә әйтмисең? Күзләремә туры кара. Леонардо, сизәм бит мин. Әйтерсең! Калдыр мине. Қан тәме. Бигрәк йыра бара. Кире кайтып җитәсе иде, караңгыга калмый. Җирләр әйбәт игътибар иттеңме? Әйбәт, әйбәт. Тирә-якта ни бер агач, ни бер җан иясе булсын. Синең атаң бакча ясар иде мондый җирдән. Ничек ясар иде сусыз? Табар иде. Купшырак күлмәген сайлыйдыр ахырысы. Озак килдегезме, кунаклар? 4 сәгатьләп булгандыр. Утырыгыз. Сез алайса урау юлдан килгән икән. Яр буйлап киләсе итмәдек шул. Яшь чак түгел. Аның башы әйләнеп тора бүген бераз. Ашлык хәтәр уңда бый. Әйе, хәтәр уңган икән. Улым, Элегрәк бу якларда хәтта алабута үсми торган иде. 7 кат тир түгеп рәткә керттем мен бу җирне. зарланма. Аның каравы хәзер күрәсең әҗерен.
Мин бит сиңа сұранырға деп келмедім. Қоя енді, сен өзіңді бой қатын бит. Her yüzüm tel yaşın gümüş tenke senin anda. Jirden kanagat min, hiç zorlanmayım. Dik kişerlik bulup bölünüp, tire yokka şeşilgen bulu işini pişira. Min aytan bir 20'lep paruğu jigit, kuşilip oturtsan dedim, sizдің yüzüm ağaçların şuşu jirge. Neге аларды көшірірге? San, minnem mal kazamlıkka bolsa, seniki bitindi, molaynıkı, birge көңілдірек bulur idi. Ey anam, işlerge de жеңілірек bulur idi. Онысын сатарсыз да. Yakınraktan bu tenini alırsız min ülgeçtin. Satarsız da satarsız. Ник сатарғаны, сатарға түгел, алырға керек. Құдай мен ана ир балалар берген болса екен. Мен ол шақта бұл тауларны көптен өзімді кетер едім. Сатып алыр едім барсында. Әйе жер қантарлымында. Ләкин бұл құлларсын, құллар нәрсеге. Тыныш шындай анын қарау берді, ұрламайлар, таламайлар. Ne deyip келгенімді білесіңдір. Әйе, білем. Нәрсе соң? Мен нәрсе деп айтайым. Хал еткен бит енді өздері. Минем уғлым уңған, тілі екен тошқа қодақ қоғар. Менім де қыз, тұрыш, жетіс. Минем уғлым шибер, намусы да судан пақ келіш. Менім қызым, нәрсе деп айтайым, мене қызым тұруда. Халқы көркем, көнден бала, бейік болдықлы, не қылса да құларынан гүллер дама. Минем уғлым. Олайса, бір дұға, юртыңа берсін иминлік. İnşallah şulay olsun. Туй мәжлісін ұздырырға қойшан есеплейсіз? Bence şembe күнді anam. Бейік мәслихат, нәк шул күнне қызыма туа 22. Бір зыбаны бәнді, ханжер ойлап шығармаған болса, менің ұғлыма да 22 толыр еді. Anam, Шулық күнні, жилден 7 жайдақ болыр еді. anam. Көзім нұры. Демек, Allah'a тапшырып, бәнде шәмбе күнне. Әйе, біз қалиттік. Қызым, шық беріге. Xo'p ko'rsangiz, zo'r quvonish bo'lar edi menim uchun. Kil yanıma. Kanagatsındır деп білем. Әйе, ханым. Я жерім олай қошларыңны. Тизден аңа онам деп дәшәрсің. Мин қанағат. Аның білән никахлашырға мен үз тілегім білән ризалашам. Менә шулай. Қаушам ишағына. Қаралы көзіме. Құйып қойған онасы инде. Шулай дейсің ме? Ярый. Шибәр қызым. Кияуға шығуның хикмәтін сен түшінәсің, қызым. Әйе, түшінәм. Иргә шығу бағалмам. Шитән шитлік. Бар көргәнің ирің һәм балаларың булыр. Şular bulgaçtağın ne kereginde anam? Дөрес улым, қадірін білген жанға бүтән бір ниде керекми.
Мен білірмін, балаларым һәм иремнің қадірін. Бұлар сиңа бізден бөлек. Рахмет. Ризықтан ауыз етігіз. Yok, мен тіләмейм. Сен? Мин қаршы түгелмен. Бәлки шәрап ауыз етерсіз. Yok, ул аны аузына қапмый. Бик яхшы. Ярый, сөйләрсеннәр. Мен ертеге тағым келем. Нешелерде келесің? Бишләр тирәсендә. Яхшы. Мен көтәрмен сені. Сенің янда. Миңа шундый сәйір. Тамағымда итерсем бір түйір тұра, юта алмайм. Барда узар, қауышауданың. Ир булуға сен үзіңне батырырақ хис итәрсең. Мин дә шулай уйлыйм. Ярый, біз қозғалык инде. Кояш та бата башлар. Хәл ителде бугай барысы да. Әйе. Мен затам сезне. Сау булып тор, кызым. Әйдә тизрәк бүләкләрен карыйбыз. Мин теләмим. Ничек инде теләмисең? Калдыр мине. Карыйк инде. Юк, дидем бит сиңа. Кара инде моны. Кияүңә үзең теләп чыгасың ич. Нәрсәсең бу? Нәрсә булды сиңа, күгәрченем? Син ул кадәр дулкынланма. Уйымсызлыгыңны, ирегеңне югалту кызганыч буладыр һәркемгә дә. Ошынганчы бердә юкка бүләкләрне барлап карап чыкса. Юк, дидем бит сиңа. Ирләр генә шулай көчле була дисәм. Ир заты булып туган булсам икән дә бит. Алай димәле. Туктале син. Дәшмә. Төнлә тояк тавышларын ишеткәнсеңдер шәт. Нишәләрдә? Ишеде. Көтүеннән аерылып калган ат булгандыр. Юк шул. Ат өстендә җайдагы да утыра иде. Каян белдең? Үзем күрдем. Тәрәс каршыңда туктап торды. Куркышымнан йөрәгем туктый дип тора. Бәлки кияүң булгандыр. Төнлә аның тәрәс каршысына килүе гаҗәпмени? Юк шул. Таныдыңмы? Таныдым шул. Әйт тизрәк, мине сый. Янарды. Ялган. Мин ышанмыйм. Ник килсен ул монда? Кара төндә. Ник килсен дип. Никтер килгән бит. Җитәр сиңа. Әнә кара ышанмасаң. Тагын килгән. Бу ул. Биредә генә бизик чәчләреңне. Бәхетле син. Тиздән ир куйнына керәсең. Дәшмә. Таңда ир куйнында уянуга нәрсә җитә, күгәрченем? Дәшми тораласыңмы син бераз? Эх, кызчыгым, беләсеңме син туй ул нәрсә? Туй ул татлы ризык, дәртле бию, атлы шәраб түгел. Туйның аның иң сирткеч һәм иң татлы мизгелләре чыбылдыклы никах төшәгендә. Тукта зинһар. Мин теләмим бу турыда сөйләшергә. Ихтыярым, күгәрченем.
Тик сен нәрсә генә әйтмә. Бу барыбер иң тәкатьсез татлы мизгел. Яки киресенчә, әшше мизгел. Зәйтүн чәчәген такыяңның уртасына ябыштырдым. Әллә каян күренеп күзнең явын алып торсын. Кирәге юк, китер аны монда. Я нәрсә булды ди сиңа? Калдыр диләр. Кәефсезләнеп утыра торган вакыт түгел. Ки яңадан такыяңны. Һәм кагылмаңа башка. Юрамышы начар моның ишетәсеңме? Кичер зинһар, никтер йөрәгем кага. Узар әле. Минем урынымда кемдә шулай? Кияүңне син сөясеңме? Кияүңне син сөясеңме? Әйе, сөям. Мин ышанам сиңа, күгәрченем. Ләкин бу бик авыр һәм хәл иткеч адым. Әйе, авыр. Тик атларга кирәк тизрәк бу адымны. Мин бит аңа вәгъдә бирдем инде. Димәк, такыяңны киябез. Җитезрәк булыйк әйдә. Инде кире вакытлары җитеп килә. Леонардо. Син Мин хәерле иртәләр сезгә. бик иртәләп килде, тәүге кунак. Иртә килсә, чакырылган кунактыр бит. Әйе, чакырылган кунак. Шулай булгач. Менә килдем. Ә хатының кая? Мин бит җайлак. Авыл җәяү атлый. Юлда туйчыларны очратмадыңмы ни? Узып киттем мин аларны куып җитеп. Атын яндырудан курыкмыйсың үзең тагы? Мин куркырга яләшмәгән, дөмөгә икән димәк шулай язган. Яшь киленгә такиясе килешәме соң? Җинагырак булсын. Дәү такияңа килешеп бетмәс. Кияү кеше кәләшнең такиясын бизәр өчен зәйтүн чәчәкләрен тапканмы соң? Тапкан. Кияүнең ул чәчәкне табуы сине нигә борчый әле? Табалмаса син нишләргә ниятлисең? Хәшәт дустым. Бер нишләргә ниятләмим. Тик кашандыр шул чәчәкләрне мин таба алмаслык курыкканың исемә төште. Ник килдең син? Исеңә төшер. Кем идем мин синең өчен? Ике үгез бер каралты мөлкәтме бу? Менә шул. Ник килдең син? Туеңда күңел ачасым килде. Җырлап, биеп, уйнап, көлеп, Мин дә сине туйда бейгән идем. туй ясарга син мине үзең мәҗбүр иттең. Ялган. Дәшмә. Син бит минем сөюмне түбәнсеттең, кире кактың. Мине үтерергә була. Ләкин бу кәнтиккән кебек тибә башларга. Дәшмәгем хәерле. Халкымны беләсең. Шул бүресе кебек сөрәм салсам тирә-якны яңгыратыр иде җан авазың. Минем аваз дәһшәтлерәк яңгырар иде кычкырылсам. Җитәр. Үткәннәрнең инде хәҗәте юк. Минем алда инде башка мәшәкатьләр. Тик ярсыта мине туй вакытында минем халәтемне күзләп, хузурланып утырырга ниятләвем. Ә хәзер чык. Ишек артында көт хатыныңны. Сүз сөйләшү тыйнаксызлык галәмәте түгелдер шәй. Әйе шулай. Намус бизмәненә салып көн-төн гаеп үлчи. Ни сәбәпче? Кем гаепле? Шүлдә гомер кичкән кыргый кызның күңеле иләсәнү гаҗәпле. Шибәр җайда күргәч. Ләкин мин дә бер баш имәс үҗәт бәндә. Шуңа да мин иргә чыгам. Мин сөярмен ул егетне, синең алда түбәнсенмәм. Горурлыгым ирек бирмәс. Горурлыгым араламый бу газаптан, араламый, мине тыңла. Горурлыгым коткарыр дип бер ялгышсам, вакыт юар, күрми торсам онытылыр дип мин ялгыштым икенче кат. Сагышларда киде минем йөрәк. Кирпе какмый газапландың син дә төннәр буе. Яшерен сөю, яшерен кию, әдәм баласы өчен иң куркыныч яза. Йолкып ата алмыйсың йөрәгеңә сиңгән нурны. Җитә. Сихерләмә мине ул сүзләрең белән. Синең тавышың гүя бер исерткеч татлы шәраб. Әйтерсең мин гүл чәчәкләр түшәгендә йокыга талам. Югал хәзер ишетәсеңме?
Мен сөйлешем синең белән соңгы кабат. Аның жаны ғажиз сағышлардан, ғазаплардан сықрый минем йөрәк. Білсәм, аңласам да барын, мин ақылдан шашқан бір тыраташ. Ярсуым басылмас, әйтеп бетермәсәм барында. Мин үйлендім, білдім ғазапларын. Син дә шик кияүгә, син дә бел. Сағаңа кияу келер, юлына гүлләр қойды. Hayırlı gün. Takıyan sına şundu kilişe. Tezірек жинсындар еді енді. Неге шулай ашығасың? Ашығам. Барын ұнытып, тек екеуден екеу қаласы келеді тезірек. Күнден қатыны болып сенің бен атамышыға бұйсындырға тілейм. Мен де шуны тілейм.
Мен тұрырмын сенің көзлеріңе генә қарап. Сен бит мин үзеңнән җибәрмәссең бер кылыда. Хәтта кабериннән чыгып Газиз анам шакыра дисәләр дә кычагыңнан ычкындырмас. Җибәрмәссең. Курыкма. Көч җитәрлек миндә. Мин яратып туймам мәңге сине. Мәңге. Мәңгеме? Мәңге! Балалар, атлар әзір? Сак йөрегез. Алла бәла казалардан сакласын. Қайда? Ту яктыннан. Тик аткатланма бергә барыйк. Арбаға отырыпмы? Билгеле инде. Мин арбадан аяқ сағындырып бара тұрған ир түгел. Ә мин туйга ялгыз йөри торган хатын түгел. Мин башкача була яши алмыйм. Мин дә шулай. Ник карыйсың миңа шулай итеп? Ике күзең гүя ике сөңге. Киттік әйдә. Ни булды соң сиңа? Нишләдең син? Уйлыйм, уйлап кына акылым җитми. Күрәм, тормыш челпәрәмә килә. Ләкин нишлим? Балам бар бит. Инде икенчесен көтәм. Сабырлык бир. Кабатланан кемнең язмышы миндә. Тик шуны бел. Мин үз өлешемне беркемгә дә бирмәм. Киттік. Ләкин бергә. Әйе. Бергә. Ак бәхетләр юрап кәләш, ал гөлләрдән юл салды. Мин дә шулай киткән идем туган йорттан. Затып калган иде бөтен халык. Феликсларга монда нәрсә калган? Ничек? Алар безгә туган тиешле бит. Бүген шундый бәхетле көн. Кичерик барын. Түземлерәк булыйк. Түзә беләм. Ләкин кичерә белмим. Бигрәк кызу канлы бәндә. Үз башына ашкырмаса инде. Кызу канлы тагы. Кансыз алар нәселе. Башлап бабалары кеше үтерде, тукымнары белән баш кисәрләр. Калдырыйк әле шулар нәселен. Бүген бит шундый көн. Нинди көн? Мин ялгызым калам бүген. Йөрәктәге яра һаман сыкрый, әле ничек акылымнан шашмыйм. Җан ачуын басар өчен күпме түзем кирәк адәм баласына. Хафаланма инде. Оныкларың сине ялгыз итмәс. Бирсен Алла. Күбрәк кызлар тусын иде. Ир баланың аның эше башка. Тизрәк корал сорый. Туар Алла бирсә туар. Берсе көчле, берсе шибәр. Вакытларын бушка уздырмаслар. Безгә инде оныкларны көтә башласак та ярый. Мин аларны күптән көтәм инде.